Халыкның тормышы яхшырган сайын яшәү-көнкүреш таләпләре дә арта бара. Шуңа күрә дә җирлектә яшәү шартларын яхшырту, авылларның йөзен үзгәртү буенча күп эш башкарыла. Авыл эчендәге юлларның үзара салым хисабына җәйге һәм кышкы чорларда карап тору юлларның саклануына уңай тәэсир итә. Безнең инде җирлектә фермерларыбыз бар. Иске Бәрештән Латипов Әбүзәр сарыкчылык белән шөгыльләнә. Аның ихатасында инде 200 баштан артык сарык бар. Җирлегебездә күпләп мал асраган Галиев Ирхәтләр бар. Латипов Илнурлар бар. Җирлектә инде халык күпчелек мал асрап яши. Җирлек территориясендә Августмөслим агрофирмасы Исламов крестьян фермер хуҗалыгы паҗирләрен арендага алып игенчелек белән шөгыльләнә. Дамир Шангараев җитәкләгән Шайка хуҗалыгы дистә еллар буена кышчылык юнәлешендә эшли. Соңгы елларда җирлектә үз эшен башлап җибәргән эшмәкәрләр фермер хуҗалыкларда артканнан арта бара. Иске Бәрештән Сабитов Әлфир сыерчылык белән шөгыльләнә башлады. Аның инде абзарында 8 баш савым сыеры, үгезләр, бозаулар асрый. Күпләп мал асраган гаиләләребез Бәрешбаштан Зәләлев Әссәр бар. Бүген җирлектә эшләп килүче социаль әһәмияткә ия биналар да халыкка нәтиҗәле хезмәт итә. Алар ике авылда да уңышлы эшләп киләләр. Аллага шөкер, ике авылда да халык өчен социаль хезмәт күрсәтү өчен биналарыбыз бар. Безнең инде менә күргәнебезчә Бәрешбашта инде мәктәбебезгә капиталь ремонт ясап, бөтенебез дә шушы бинага урнаштык. Монда инде безнең хезмәт күрсәтә почта бүлеге, медпункт, библиотека, клуб, детсад, мәктәп һәм авыл советы шушы бинага урнаштык. Аллага шөкер, бик якты, матур биналарыбыз һәм халык та сөенеп шушында килеп йөриләр. Җирлектә яшәүче халык мул җитеш тормышта яши. Йортлар төзек, урамнар һәм ихаталары һәрберсе пөхтә итеп җыештырылган. Шуңадыр авыл кешесенең йөзе якты, күңеле күтәренке. Авыл халкы үзенең җирлектә башкарылган эшләрдән бик канәгать. Җирлектә үзара салым акчалары җыела. Безнең инде мин инде үзем 2016да бу эшкә алынган идем. Авыл советы, авыл җирлеге башлыгы булып, менә шушы 2016 елдан бирле үзара салым акчалары җыелып бара һәм республика күләм ул тапкырланып кайткач, бик күп сумма була, бик күп эшләр эшләдек. Авылда бөтен мөмкинлекләр дә бар, Аллага шөкер. Менә урамыбызда гына да, безнең урамыбызда гына да ничә җирдә ут жана, юлларыбыз тип-тигез, юлларыбызны һәр вакыт карап торалар, утларыбызны һәр вакыт карап торалар, авылга су кергән, газ кергән. Барсы да бар, Аллага шөкер. Теләгән кешегә авылда яшәргә бөтен мөмкинлекләр дә бар. Урамнарыбыз якты, төнлә якты инде хәзер йөрергә куркыныч түгел. Авылда яшәүегезгә үкенмисезме? Юк, үкенмимен. Мин үзем Казакъстаннан кайттым, монда Устанакка мин. Һәм авыл ошый сезгә. Ошый миңа бик ошый. Үземнең авылым, туган авылым кебек хәзер монда. 19 ел торабыз. На юллар чиста. Шишмәләр дә безнең чиста. Ел сайын чистартабыз инде, җөрибез. Өмәләргә зиратларга тоже шулай, яз көне дә күз көне ниләргә, өмәләргә җөреп, чистартып, бөтен авыл халкы белән җыелып җөрибез. Авыл халкы бердәме соң? Авыл халкы бердәм безнең. Әйе, бүген дөнья җитеш, күңелең тыныч булганда гына яшәү рәхәт. Уйрашбашчылар нәкъ менә шундый тормышта яшиләр. Үзләренең матур эшләре, яхшы күрсәткечләре белән куандырып торалар. Шуннан да бердәм һәм дус халык яши биредә. Фәридә Ганкинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.